Хезмәтең тиккә булды дип кайгырма, үзең өчен мул булыр. Рим фәлсәфәчесе Сенеки сүзләре белән бүгенге программаны башлыйбыз. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Алдагы минутларда. Имтиханнар килеп җитә. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен дәүләт имтиханнары быел ничек узачак? Безнең мәктәптә экзаменнарга әзерлек бик әйбәт бара. Дуслык бәйрәме. Казан мәктәбендә дөнья халыклары җырларын, биюләрен аш-сулары белән ничек берләштергәннәр? Фестиваль бик кызык, ул инде дүртенче ел тапкыр безнең мәктәптә уза. Эфирда могҗизалар. Нинди татар җыры Поле чудес тамашачыларын таң калдырган? Татарстанда бердәм дәүләт имтиханын бирү кампаниясе башланып китте. Чыгарылыш сыйныф укучылары йомгаклау иншасын язарга әзерләнә. Алардан башка, кагыйдә буларак, төп имтиханнарны бирергә рөхсәт юк. Ә 9 сыйныф укучылары өчен инде мәҗбүри әңгәмә үткәрелде. Быел имтихан материалларына кечкенә үзгәрешләр кертелсә дә, имтихан нечкәлекләре җитәрлек. Яңа коронавирус инфекциясе пандемиясе дә йогынтысыз калмады. Дәүләт имтиханына кагылган яңалыклар белән Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин брифингта уртаклашты. Мәсәлән, вузларга укырга керергә теләмәгән чыгарылыш сыйныф укучылары имтиханнарны ике фән буенча гына тапшыра ала. 11 һәм 9 сыйныф укучыларын тагын нинди яңалыклар көтә? Болар турында Гөлия Насыйбуллина сөйләп китәр. Ну, это у тебя пояснение. Выключайся дальше. Казанның 179 гимназиясендә бердәм дәүләт имтиханына әзерлек тулы куәт белән бара. Бер рәттән информатика буенча имтиханга аерым игътибар бирелә. Быелдан башлап балалар информатиканы компьютер формасында бирәчәкләр. Бу яңалык мәктәпләрдә берникадәр дулкынлану белән кабул ителгән. Чөнки 11 сыйныф укучылары биремнәрне үтәүне кәгазь вариантында өйрәнгәннәр. Бары тик сентябрьдән алып мәктәпләрдә тренажерларда эшли башлаганнар. Пока на данный момент мы не знаем. Имтиханның ничек узуын без әлегә белмибез. Гадәти булмаган имтихан формасы башкарылган эшнең сыйфатына йогынты ясарга мөмкин. Шуңа күрә балаларның, ата-аналарның һәм укытучыларның әзрәк дулкынланулары бар. Чөнки укучылар имтиханга психологик яктан да әзер булырга тиеш. Компьютер формасындагы имтихан балаларның белемнәрен практик рәвештә күрсәтергә мөмкинлек бирә. Биремнәргә практик программалаштыру, электрон таблицалар белән эшләү һәм мәгълүмат эзләү кертелгән. Әйтергә кирәк, информатика имтиханын республиканың 2 мең ярымнан артык чыгарылыш сыйныф укучысы сайлаган. Мәгариф һәм фән министрлыгы мәгълүматлары буенча информатика имтиханын тапшыру өчен республикада барлык уңайлы шартлар тудырылачак. Мы сейчас закупаем, оснащаем эти аудитории, где будут проходить. Без хәзер информатика имтиханы узачак аудиторияләрне җиһазландырабыз. Компьютерлар, сканерлар, принтерлар алабыз. Имтихан өчен барлык шартларны булдырачакбыз. Апробацияне үтәр өчен инде шартлар тудырылган. Гомумән алганда, мәктәпләрдә булачак имтиханнарга әзерлек сыйфатына ышаныч белән карыйлар. Чөнки мондый әзерлек юл картасы нигезендә алып барыла һәм 10 сыйныфтан ук башлана. Мәсәлән, 179 гимназиядә укучыларны профильле әзерләү, предметларны тирәнтен өйрәнү каралган. Плюс к основному учебному плану мы всегда Төп укудан тыш без һәрвакыт өстәмә дәресләр бирәбез. Безгә бу эшебездә югары уку йортлары ярдәм итә. Мәсәлән, медицина сыйныфларындагы балаларга биология һәм химиядан өстәмә дәресләрне югары уку йортларындагы укытучылар бирә. Быелгы яңалыклар арасында югары уку йортларына керергә җыенмаган 11 сыйныф укучылары дәүләт чыгарылыш имтиханын рус теленнән һәм математикадан тапшыра. Югары белем алырга теләүчеләр инде бердәм дәүләт имтиханнарын рус теленнән һәм профиль фәннәрдән бирергә тиеш. Мин Казан медицина буенча университетка керергә җыенам. Шуның өчен мин имтихан химия һәм биология буенча бирергә телим. Безнең мәктәптә экзаменнарга әзерлек бик әйбәт бара. Мин биологиядән, химиядән һәм рус теленнән экзаменнарны бирергә телим. Эпидемия шартларында быел 9 сыйныф имтиханнарын да гадиләштерергә булганнар. Узган елларда алар 4 имтихан тапшырган булсалар, быел рус телен һәм математиканы гына бирергә тиешләр. Өстәвенә, барлык имтиханнар да санитар нормаларны үтәп узарга тиеш. Планируется задействовать 83 ППА во всех муниципальных образованиях республики. Республиканың барлык муниципаль берәмлекләрендә имтихан үткәрү буенча 83 пунктны куллану планлаштырыла. Алар арасында 1525 аудиторияда онлайн видеокүзәтү эшләячәк. БДИда катнашучылар өчен урыннар саны 22 меңнән артык. Имтиханның төп чорында 6,5 меңгә якын педагог җәлеп ителәчәк. Быелгы бердәм дәүләт имтиханының тагын бер үзенчәлеге вакытыннан алда этапны гамәлдән чыгару. Имтиханнарның төп чоры 25 майдан 2 июльгә кадәр узачак. Имтиханны 18 меңнән артык укучы тапшырачак. Министр фикеренчә, иң мөһиме хәзер чыгарылыш сыйныф укучыларына күбрәк психологик яктан булышу кирәк. Балаларга артык басым ясамаска, алардан мөмкин булмауны таләп итмәскә. Министр беренче чираттан балаларның сәламәт булу мөһимлеген ассызыклады. Казанның 181 мәктәбендә Халыклар дуслыгы фестивале инде менә берничә ел дәвамында уза. 4 ел элек Мәгариф милли проекты кысаларында төзелгән уку йортында мондый милләтләр бәйрәме инде гадәткә керде. Мәктәп ачылганнан ук үткәрелә. Биредә бәйрәмне оештыруга укучылар да, укытучылар да, ата-аналар да бик җаваплы карый. Бу гаҗәп тә түгел. Мәктәптә дус һәм бердәм булып 18 милләт вәкиле белем ала. Мәктәп укучыларының бер парта артында утырып, дус, ярдәмчел булулары үзе бер үрнәк булып тора. Бергәләп биюләр, җырлар өйрәнәләр, төрле халыкларның аш-су рецептларын кулланып ашарга да әзерлиләр. Дуслык дигәндә киртәләр юклыгын Мәрсилә Искәндәрова күреп кайтты. Вот этим прекрасным фестивалем разрешите открыть год родных языков и народного единства в нашей школе. Казанның 181 гимназиясендә быел кабат Халыклар дуслыгы фестивале гөрләде. Инде традициягә әверелгән әлеге бәйрәмне укучылар елда зарыгып көтеп ала. Төрле ил халыкларының туган телләрен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерүгә бу тагын бер адым. Фестиваль бик кызык, ул инде 4 ел тапкыр безнең мәктәптә уза. И бөтен кызык, һәйбәт, матур костюмнар безнең бар. Фестиваль кысаларында укучылар Кытай, Һиндстан, Швейцария, Таиланд, Япония, Израиль, Швеция, Франция, Германия, Италия, Испания, Сербия, Румыния илләрен тәкъдим итте. Һәр сыйныф кайсы илне тәкъдим итүен жирәбә ярдәмендә сайлап алган. Фестиваль актлар залында узды. Ә фойеда исә сайланган тема буенча газеталар күргәзмәсе оештырылган. Сербияне алар күрсәтер өчен сәхнәдә Сербиядә яшәүче кешеләрне эзләп таптылар, аларның культураларын, традицияларын өйрәнеп һәм менә бөтенесен бик-бик детальләп күрсәттеләр. Актлар залы, сәхнә арты, коридорлар шау-гөр килеп тора. Һәр сыйныф үз чыгышын аеруча дулкынланып көтә. Кемнәрдер сайлап алынган халык әсәренең театральләштерелгән фрагментын тәкъдим итә, кайсылары шигырь, проза, бию, җыр башкаралар. Шулай ук үзләре тәкъдим иткән илнең милли ризыгын да әзерләп килү каралган. Монда, әлбәттә, әти-әниләренең дә өлеше зур. Укучыларның әлеге чарага кызыксынып әзерләнгәннәре күренеп тора. Милли костюмнар, әзерләнгән чыгышлар барысы да югары дәрәҗәдә. Без Колумбияне күрсәтәбез һәм мин биюне куйдым. Музыканы сайладык һәм үзебез биюне куйдык. Укучыларның күзләрендә очкын булса, аларны әзерләгән укытучылары да янып-көеп җан атып торалар. Әлбәттә инде бу бәйрәмгә әзерләнгәндә без бердәм балалар һәм әти-әниләр белән бергәләшеп, фикерләшеп эшләдек бу эшне. Милләтләр төрле булган кебек бүген катнашучылар да төрле, әмма аларны милләт җанлылык берләштереп тора. Минем өчен иң кызыгы ул безнең чыгышыбызда безнең биюебез бик ошады. Ул алар гадәттә шундый бергә елмаеп, шундый матур итеп бииләр. Шунысы бик ошады. Укучыларның сәләтен жюри бәяләде. Аның составында мәктәп укытучылары һәм махсус чакырылган кунаклар. Җиңүчеләрне грамоталар белән бүләкләделәр. Укучыларның шат йөзләре чыннан да чараның мөһим булуын ассызыклап тора. Великолепный фестиваль это Искиткеч фестиваль. Ул дөнья халыклары мәдәнияте өлкәсендә бер йолдызлык. Минемчә, бу безнең өчен бик мөһим. Бигрәк тә быел без Татарстанда туган тел һәм милли бердәмлек көнен билгеләп үтәбез. Халык һәм ил мәдәниятен өйрәнү аша аның философиясенә ирешергә мөмкин. Аның асылы әлбәттә бу халәткә үтеп керә алу. Мәдәниятебезне, культураны үстерү максатыннан укучыларны әлеге чараларга җәлеп итә алу да бик мөһим. Милләтләр дус булырга, бер-берсенең традиция һәм гореф-гадәтләрен белергә, хөрмәтләргә тиеш. Шул вакытта гына халыклар дуслыгы булачак. Поле чудес дип исемләнгән популяр программада татар телендә җыр яңгырады. Аны кем җырлады? Бу сорауга җавап һәм дә интернетта атнаның гадәти булмаган яңалыклары белән үз рубрикасында Нияз Рахман сөйләр. Сәлам, дуслар! Урамда яз булса да, кыш бирешергә җыенмый әле. Хәер, һәр нәрсәнең үз вакыты, диләр бит өлкәннәр. Димәк, әле чын язны көтәргә бераз туры киләчәк. Ә менә безнең Кызыл тәнәфес сәхифәсе соңга калмыйча атна саен үз вакытында чыга. Интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында алдагы минутларда. Казанда ел укытучысы исеме билгеле. Конкурс нәтиҗәләре буенча Авиатөзелеш районының 119 номерлы мәктәбенең тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Алексей Четверкин җиңү яулады. Ул Казанны республика этабында тәкъдим итәчәк. Елдан-ел бәйге педагоглар арасында популярлаша бара. Быел ул 500 мөгаллимне җәлеп итә. Быел конкурс 7 номинациядә үткәрелде. Укытучылар үзләренең осталыкларын өч сынау турларында күрсәтте. Катнашучыларны югары уку йортлары вәкилләре, төрле һөнәри конкурсларда җиңүчеләр бәяләде. Барлык катнашучылар өчен бу үзләрен күрсәтү өчен, сынау өчен менә дигән мөмкинлек бит. Ә бүләк алу тагын да шатлыклы вакыйга. Я считаю, что учитель года – это прежде всего современный человек, который не боится использовать что-то новое в своей деятельности, не боится трудностей, но опять-таки старается найти прежде всего общий язык с детьми, чтобы донести до них то, что обычно не доносится в школе. Колоссальную помощь оказала команда нашей школы. У нас много участников конкурса «Учитель года» предыдущих лет, даже победителей много. И вот мы все вместе коллективными усилиями готовились. Директор прилагал большие усилия к тому, чтобы наш урок выглядел достойно, и другие мероприятия, чтобы тоже были достойны. Файдалы маршрут. Хабаровск шәһәрендә гадәти булмаган троллейбус йөри башлаган. Аэропорт белән елга порты арасындагы маршрутта йөрүчеләр хәзер шансон һәм башка төрдәге җырлар түгел, ә Пушкин, Толстой иҗатын тыңлый икән. Эш шунда ки, Максим исемле кондуктор егет пассажирларга нәкъ менә шундый форматта аудиокитаплар куярга була. Пассажирлар канәгать егет, хәтта кайберәүләр бу кемнең әсәре дип килеп сорыйлар икән. Миңа калса, бу шәп идея. Һәр шәһәрдә мондый маршрутлар булырга тиеш ул. Бездә, мәсәлән, татар телендә яңгыратырга була. Я перепрыгнул через барьерчик, свалился на пол, лихо перекувырнулся вперед и кинулся через зал. Әлегә татар теле беренче каналда яңгырый, дөресрәге, Поле чудес тапшыруында сөйләп күрсәтә. Якубович Камиляны чиксез талант иясе дип атый. Әйдәгез, җырын без дә тыңлап карыйк әле. Мәктәп укучылары этләргә ярдәм итә. Бу соңгы вакытта интернет челтәрендә иң еш очрый торган яңалыкларның берседер. Балаларның ничек итеп дүрт аяклы дусларын кышкы салкыннардан коткарулары хакында инде без сөйләгән идек. Чираттагы вакыйга Киров өлкәсенең Уржум шәһәрендә була. Биредә бер мәктәп укучысы чокырга төшкән этне чыгара. Башта коткаручыларны чакыралар, тик алар без булыша алмыйбыз дип килүдән баш тарталар. Шуннан соң малай җиң сызганып эшкә үзе тотына һәм этне коткара. Нәрсә? Афәрин! Схватил? Схватил? Дыши. Молодец, все, молодец. Молодец. Слезы. Рәсем ясасаң, ул чынга ашырга мөмкин, дөресрәге, йомшак уенчыкка әверелергә. Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче бер баланың рәсеме Икея кибетенә эләгә. Алар исә бу сурәткә нигезләнеп йомшак уенчык чыгарачаклар. Инде быел көз кибет киштәләрендә менә шушындый русалка эт барлыкка килергә тиеш. Бу нәрсә машина газларыннан агуланган эт шундый су хайванына әверелгәнме, әллә инде киресенчә суда булган балыкка эт башы үскәнме? Аңламассың. Вонючий мех. Надо подкрепиться. Бүгенгә менә шулар. Киләсе атнада очрашырбыз. Сау булыгыз. Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызда сезне көтеп калабыз, безгә кушылыгыз. Сөйгәнеңне генә өйрәнеп була дигән Иоганн Вольфганг Гёте. Шөгылегезне яратыгыз, уңышлар сезгә. Киләсе атнада күрешербез. Сау булыгыз.